У нас на новый энергоблок было предусмотрено второе магистральное газоснабжение, потому что, чтобы от жидкого топлива резервно уйти. Бу зәйнең электр станциясы ул Россиянең үзәк өлеше Урал һәм Сибирдәге энергосистемалар арасында арадашчы булып тора. Узган ел биредә сәгатенә 4 миллиард киловатт электр энергиясе җитештерелгән. 2021 ел белән чагыштырганда азрак. Былтыр предприятие 850 мегаваттлы яңа пар газы җайланмасы төзи башлаган булган. Әмма әлегә проектны вакытлыча туктатканнар. Компания рассматривает другие варианты. Зәйгрессын яңартуның башка төрле юлларын эзлибез. Проектны вакытлыча туктату элекеге партнерларның безгә карата дустана мөнәсәбәттә булмауына бәйле. Кемал буенча бүгенге көндә безнең тәртип, андай проблемалар юк. Әйтергә кирәк, импортозамещение буенча эшлибез. Безнең дус илләр безгә ярдәм итәләр. Аналоглар бар. Монда исә җиңел һәм юк машиналары өчен штамплы тәгәрмәчләр ясыйлар. 2022 ел нәтиҗәләре буенча табыш 4 миллион 600 мең сумнан артып киткән. Шул ук вакытта сату 20%-ка кимегән. Быел югалтуларсыз гына эшләргә өметләнәләр. В этом году мы планируем потратить 300 миллионов на модернизацию. Быел заказларыбыз артты Шуңа өстәп оешманы яңарту өчен 400 миллион сум акча тотарга җыйнабыз. Номенклатура выпускаемая абсолютно вся, от самых легких продуктов до самых тяжелых. Олег Коробченкоға җылылык саклау материаллары җитештерә торган заводны да күрсәтәләр. Былтыр монда 2 миллион куб продукция салган, тик аңа ихтыяҗ 15%-ка кимегән. Пришлось вплотную заниматься импортозамещением. Чит ил запасчасларын үзебезнекенә алыштыру тармагында шактый күп эшләргә туры килде. Чөнки детальләрнең күбесе Россия белән элемтәләрне өзгән илләрдән кайтартыла иде. Хәзер башка илләрдән һәм Россиянең төрле төбәкләреннән тәэмин итүчеләр белән таныштык. Район икътисадының 55%-ын сәнәгать оешмалары алып тора. Шул исәптән нефть компанияләре дә бар. 17% өлеш авыл хуҗалыгы товарлары җитештерү һәм эшкәртүгә туры килә. Экономика Заинского муниципального района за последние годы накопила серьезный запас прочности, что позволяет справляться со всеми вызовами. Район сессиясында социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре турында сүз барды. Предприятиеләр эшчәнлегендә санкцияләр үз йогынтысын ясаган, товарны сату логистик өлкәсендә яңа юллар эзләргә туры килгән. Хәзер бурыч яңа инвесторлар табу. 2022 елны район оешмалары, предприятиеләре яхшы гына тәмамлады. Әйткәнебезчә, инде безнең уртача һәм зур предприятиеләр жылны табыш белән бетерделәр. Инде генә авырлыкларга карамастан да без инде 62 миллиардтан артыграк районның товарный продукциясе җитештерелде. Федераль һәм республика күләмендә чыккан ярдәмнәр белән 53 предприятие былтыр 1 миллиард 100 миллион сумлык ярдәм алдылар. Авыл хуҗалыгында бер төкле культуралар һәм шикәр чөгендере үстерү мәйданнарын арттырырга җыеналар. Чөгендерне чистартмыйча ташу проектына әзерләнәләр. Бу эш Зәй шикәре предприятиесе өчен яңа мөмкинлекләр ача. Хәзер район социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Татарстанда 9нчы урында тора. Зәй электр станциясен яңарту тагын да зурак уңышларга ирешергә мөмкинлек бирер иде дип саный республика хөкүмәте җитәкчелеге. С введенными санкциями. Россиягә карата кертелгән санкцияләр сәбәпле безнең көнбатыш партнерлар акчасы түләп куелган җайланмаларны да сатудан баш тартты. Хәзер без альтернатив тәэмин итүчеләр эзлибез. Минемчә, апрель аена таба килүчләр төзеп, ГРЭС өчен яңа агрегатлар кайтарта алырбыз дип уйлыйм. Олег Коробченко хезмәт җитештерүчәнлеге нәтиҗәлеген арттыруга да игътибар итте. Республиканың 208 предприятиесе программага кергән инде. Министр җире җитештерүчеләрне дә активрак булырга өндәде. Зәй районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.